Азык-түлек идарәсе, Мәгариф идарәсе, Саба таңнары газетасы редакциясе хезмәткәрләре башлап җибәрә. Район советында һәм башкарма комитетында 50 кеше халыкка хезмәт күрсәтә. Хезмәткәрләр төп вазифаларыннан тыш районның җәмәгать тормышында, төрле масса күләм чараларда, спорт ярышларында актив катнашалар. Әйдәгез әле, аларны даган шушындый матур, бийек җиңү көне белән котлыйбыз. Ура! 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 Районда агросәнәгать комплексы иң зур җитештерү тармагы булып тора. Бу өлкәдә 2050 кеше фидакар хезмәт куя. Ел башыннан терлекчелек продукцияләрен җитештерүдә 105% үсеш тәэмин ителде. Тырыш икенче механизаторларыбыз бүгенге көндә дә басу кырларда 2024 елның уңышына ныклы нигез салалар. Мәгариф идарәсендә 11 урта, 6-2 башлангыч мәктәп филиал, 1 гимназия, 1 лицей, 1 кадет-интернат мәктәбе, 1 сәләтле балалар өчен фәннәр тирәнтен үзләштерүче интернат мәктәбе. 2023 елда Саба районы укучыларының бердәм дәүләт имтиханнарына уртача баллары рус әдәбиятыннан тыш барлык предметтан да республика күләм җиңүләргә ирештеләр. Аларында котлыйбыз. Районның җир һәм мөлкәт палатасы җирне һәм мөлкәтне сату яки арендага бирүне оештыру, милек белән ия булу идарә итү, алар белән эш итүне гамәлгә ашыра. Саба таңнары газетасының 90 елдан артык тарихи булган район яңалыкларын, социаль-икътисади тормыш, көнкүреш, милли мәдәни, спорт, сәламәтлек төрледән дәүләт программалары турында яңалыклары да бар. Котлыйбыз аларны шулай ук. Шулай ук әлеге яңалыкларның электрон варианты белән 20 меңнән артык социаль челтәрләрдә 18 меңгә якын укучылары исәпләнә. Җиңү парадыннан районыбызның авыл җирлекләре башлыклары атлый. Җирле үзидарә эшчәнлегенең төп юнәлешләре булып җирле әһәмияттәге мәсьәләләрне хәл итүдә, халыкның катнашуын муниципаль берәмлек территориясын комплекслы үстерүне, халыкның социаль мәдәни, коммуналь көнкүреш һәм башка мөһим хезмәтләргә ихтыяҗын канәгатьләндерүне тәэмин итеп тора. Бәйрәм белән сезне, бөек җиңү белән! Мәйданга Халидова Флюзия Рафаэль кызы җитәкчелегендәге Сабаның 6 номерлы балалар бакчасы коллективы керә. Балачак балалар бакчасында 95 бала тәрбияләнә. Балалар бакчасында инвалид балалар өчен коррекцион төркем эшли. Коллектив район, республика күләмендә үткәрелгән күп төрле конкурсларда алдынгы урыннарны яулый. Экаяз, милләт яме юла бәйрәмнәрдә моңлы бишек җыры, иң яхшы укучы логопед 2023, ел тәрбиячесе 2023-2024, чәчәкле Саба 2023 конкурслары шундыйлардан. Балачак балалар бакчасына алга таба да уңышлар юлдаш булсын. Аларны дагы шушындый матур көн белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Мәйданга Сабирова Эльвира Фәрит кызы җитәкчелегендәге 3 номерлы шоколад балалар бакчасы коллективы керә. Сабаның 3 номерлы шоколад балалар бакчасында балалар белән 3 төрле юнәлешләрдә алып барыла. Һәм бу эшчәнлекнең нәтиҗәсе буларак балалар бакчасы педагоглары балалар бакчасы коллективы төрле эштәлектәге конкурсларда актив катнашып, һәрдаим нәтиҗәле урыннар алып баралар. Бу уку елның иң зур нәтиҗәсе булып, иң яхшы билингваль балалар бакчасы грантында катнашып, Сабаның 3 номерлы шоколад балалар бакчасы 500 мең сум күләмендә грант алуга иреште. Күп кенә конкурсларда яулаган призлы урыннар да аларның уртак тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Әлеге коллективка кайнар бәйрәм сәламнәре юллыйбыз. Мәйданга Рамазанова Гөлназ Хусаин кызы җитәкчелегендәге 5 номерлы бәләкәч балалар бакчасы коллективы атлый. Бакчада бүгенге көндә 227 бала тәрбияләнә. Аларга 26 тәрбияче һәм педагог белем һәм тәрбия бирә. Бәләкәч коллективы агымдагы уку елында һәм һәр вакыттагыча спортта да, сәнгатьтә дә алдынгы урыннарны яулап, районда гына түгел, республика күләм бәйгеләрдә дә сынатмыйча зур уңышларга ирешеп хезмәт итте. Ел тәрбиячесе 2023, милли тәрбияче 2024, яшь оста, яшел сигнал һәм башка күп төрле республика күләм конкурсларындагы күрсәткечләр алар сайлаган юлның дөрестлеген раслый. Бәйрәм белән сезне! Ура!
бакчасы коллективы кирә. Бүгенге көндә Кыңгырау балалар бакчасында 5 төркемдә 120 бала тәрбияләнә. Кыңгырау балалар бакчасы агымдагы елны улы хезмәт уңышлары белән каршылый. Алар ел тәрбиячесе, иң яхшы логопед, иң яхшы психолог, иң яхшы тәҗрибә участогы, ИКС 2023 яшь уста конкурслары призерлары. Кыңгыраулыларга бу елгы елда да улы хезмәт уңышлары, акыллы, талантлы балалар килүен теләп калабыз. Бәйрәм белән сезне, бөек җиңү белән! Мәйданга Халиуллина Гүзәл Нурулла кызы җитәкчелегендәге 2нче номерлы Әллүки балалар бакчасы коллективы атлый. Коллективта барлыгы 35 хезмәткәр эшли. Бүгенге көндә балалар бакчасында 151 бала тәрбияләнә. Балалар бакчасы Каюм Насыри исемендәге премия лауреаты. Татарстан Республикасы территориясендәге яшәүче халыкларның телләрен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда республика күләмендә 500 меңлек грант, акыллы уеннар, беренче өстәл уеннары һәм башка күп кенә конкурсларда алынган урыннар иясе. Аларны дагын чын күңелдән шушындый матур бәйрәм белән котлыйбыз. Молодцы, әллүкилеләр! Мәйданга Зарипова Рушания Гыйлемхан кызы җитәкчелегендәге 1нче номерлы Шатлык балалар бакчасы коллективы керә. Балалар бакчасында 123 бала тәрбияләнә. Төп эшчәнлек мәктәпкәчә яшьтәге балаларга һәр яклап тәрбия һәм белем бирүгә юнәлгән. Әхлаки патриотик тәрбиягә дә зур игътибар бирелә. Нәни йөзүче, яшь шахматчы, нәни хоккейчы түгәрәкләре уңышлы эшләп килә. Шатлык балалар бакчасында эшләүче тәрбиячеләр, тәрбияләнүче балалар һәрдаим муниципаль һәм республика күләм күтәрелгән бәйгеләрдә катнашып призлы урыннар яулыйлар. Иң милли тәрбияче, иң уңдырышлы бакча, милләт япыла бәйрәмнәрдә, мәхәббәт аша тәрбия бишек җыры, яшь мастер, пешекче эше әнә шундыйлардан. Бәйрәм белән сезне! Ура! Мәйданга бер гасырлык тарихы булган Саба гимназиясе коллективы горур атлый. Аларны дагын чын күңелдән котлыйбыз. Бүгенге көндә 1004 балага үз эшләренең остасы булган 84 педагог белем һәм тәрбия бирә. Тиз темплар белән һәрдаим үзгәреп торган җәмгыятькә лаеклы шәхесләр тәрбияләү юнәлешендә тырышып хезмәт куя. Коллективны тәҗрибәле, максатчан директор Шаймарданов Айнур Нургали улы җитәкли. 2023 һәм 24 уку елы фән, спорт, мәдәният һәм иҗат өлкәсендә уңышларга бай булды. Бөтен Россия һәм республика фән олимпиадаларының муниципаль этабында 43, региональ этабы 5, республика этабында 14, фәнни конференцияларда 24 призлы урын моңа дәлил булып тора. Белем бирү юнәлешендә эшчәнлекнең нәтиҗәсе укучыларның дәүләт йомгаклау аттестациясын уңышлы тапшыруларында күренә. Ханова Миләүшә рус теле фәннең бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырды. Укытучысы Нәбиуллина Гөлназ Наил кызы. Бәйрәм белән, бөек җиңү белән! Әйдәгез аларга көчле алкышлар бүләк итик әле. Бәйрәм белән сезне, хөрмәтле укучылар һәм кадерле балалар, бөек җиңү көне белән! Ура! Мәйданга Яруллин Данис Нурислам улы җитәкчелегендәге Саба урта гомум белем бирү мәктәбе коллективы керә. Саба урта мәктәбе 2022 елның 1 сентябреннән ачылып, тулы көченә эшли башлады. Малайлар һәм кызлар аерым белем алалар. Агымдагы уку елында Саба урта мәктәбенең муниципаль этапта 10 җиңүче, 29 призер укучысы, республика олимпиадаларында 1 җиңүче, 2-12 призер укучысы, бөтен Россия олимпиадаларының региональ этабында 3 җиңүче, 12 призер укучысы, Путь к Олимпу республика олимпиадасының йомгаклау этабында 1 призер укучысы, бөтен Россия олимпиадаларының йомгаклау этабында физкультура фәненнән 4 призер укучысы бар. Бәйрәм белән, бөек җиңү белән!
Мәйданга Дәүләт Шиннияз Илгиз улы җитәкчелегендәге Сәләтле балалар мәктәбе коллективы керә. 2023 һәм 2024 уку елында 188 укучы белем ала. Аларга 33 педагог белем һәм тәрбия бирә. Әлеге уку елында яуланган уңышлары: фән олимпиадаларының муниципаль этабында 83 призлы урын, республика һәм региональ этапта 29 призлы урын, Путь к Олимпу республика олимпиадасында 6 призлы урын, 9 сыйныф укучысы Каримуллина Айсылу Бөтен Россия фән олимпиадаларының йомгаклау этабында рус әдәбияты фәненнән призер, 11 сыйныф укучысы Идиятова Эльвина татар теленнән халыкара олимпиада призер дәрәҗәсендә иреште. Афәрин, заманча инициатив укучылар форум Оникс 2024 Сәләтле балалар мәктәбендә үтте. Кунакларны республикабызның төрле районнарыннан, Сочи, Пенза шәһәреннән, Чечен, Дагестан республикаларыннан кабул иттеләр. Аларны дагын чын күңелдән котлыйбыз. Мәйданга Бик Мухаммедов Закирҗан Миннемулович җитәкчелегендәге Саба аграр күллияте коллективы керә. Аграр күллият коллективы бүгенге бәйрәмне күтәренке күңел, хезмәт рухы белән каршылый. Республикабызның барлык игенче механизаторлары кебек районыбыз хуҗалыкларында язгы кыр эшләрен оешканлык белән башлап җибәрделәр. Аграр күллияте студентлары уҗымнарны тукландыру һәм сабан культураларын чәчүдә катнашалар. Туган хуҗалыкларында 2024 ел уңышы өчен хезмәт вакытысына бастылар. Бүгенге көндә күллияттә 300 студент белем ала. Студентлар авыл хуҗалыгы механигы, бухгалтер, программист, төзүчеләр, электриклар һәм повар белгечлекләрен үзләштерәләр. Нәбиев Кәрим, Гыймадиев Инсаф, Степанов Альберт, Дамалазов Михаил, Хазиахметов Фәнзил, Юсупов Ислам, Бөтен Россия һөнәри осталык олимпиадасы призерлары. Бәйрәм белән, бөек җиңү белән! Мәйданга Шаймарданов Раил Наил улы җитәкчелегендәге Саба районы прокуратурасы коллективы горур атлый. 2023 елда кануннарны үтәмәүнең 463 очрагы ачыкланган. Прокурор тарафыннан законсыз норматив хокукый актларга һәм башка карарларга 179 протест чыгарылган. Судка 20 дәгъва гаризасы язылган. Закон бозуларны бетерү турында 231 тәкъдим кертелеп, аларны карау нәтиҗәләре буенча 224 вазифа зат дисциплинар җаваплылыкка тартылды. Шулай ук парадны Саба районының яшьтәше булган, ягъни 1930 елда ук эшли башлаган район суды һәм җәмәгать судьялары коллективлары дәвам итә. Хәзерге көндә әлеге коллективларда барысы 22 кеше хезмәт куя. Район суды белән Дамир Рәис улы Сабиров җитәкчелек итә. Әлеге коллективлар судның гуманлылыгын, хөкем карарларының гаделлеген тәэмин итүдә зур хезмәт куялар. Суд залларында кешеләрнең законлы хокукларын яклана, гаделлек торгызыла. Гомумән, кеше язмышы хәл ителгән хөкем йортларында судьяларга никадәр зур җаваплылык йөкләнгәнлеген яхшы аңлыйсыз. Мәйданга Бикмуллина Айгөл Фәрит кызы җитәкчелегендәге Саба һәм Теләче районнары буенча суд приставлары хезмәте бүлеге керә. Пристав физик һәм юридик затлар балалар хокукларын яклау, алимент акчаларын эзләп алу өстендә эш алып бара. Гомумән алганда суд приставлары коллективы уңай нәтиҗәләр белән алга атлый. Аларны дагын шушындый матур көн, матур бөек җиңү көне белән котлыйбыз. Ура! Һәм инде шулай ук мәйданыбызның иң түреннән җәзаларны үтәү службалары хезмәткәрләре атлый. Мәйданга Сөнгатов Шамсун Әкбәр улы җитәкчелегендәге район финанс бюджет палатасы коллективы атлый. Оешма район территориясендә булган барлык муниципаль бюджет оешмаларын финанслый. Үзәкләштерелгән бухгалтерия хезмәткәрләре 77 бюджет оешмасына хезмәт күрсәтә. Райондагы бөтен бюджет оешмаларының хезмәт хаклары вакытында хисапланып, түләнеп барыла. Коммуналь түләүләрне һәм калган барлык чыгымнарга акча вакытында күчерелә. 45 кешедән торучы коллектив районда үткәрелә торган мәдәни һәм спорт чараларында актив катнашалар һәм югары уңышларга ирешәләр. Бәйрәм белән сезне! Ура!
Мәйданга Вали Мөхәммәтова Фәридә Ринат кызы җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы Казначылык департаменты хезмәткәрләре керә. Оешма Татарстан Республикасы бюджеты акчаларын алучылар һәм файдаланучылар Татарстан Республикасы бюджеты акчалары белән идарә итүчеләр тарафыннан финанс эшләре операцияләренең барышын контрольдә тота. Оешмада 140 кеше хезмәт күрсәтә. Мәйданнан Дмитриев Борис Николаевич җитәкчелегендәге федераль казначылык идарәсе хезмәткәрләре атлый. Бүлек 2021 елдан бирле эшли һәм анда 6 кеше хезмәт күрсәтә. 2023 елда федераль бюджеттан бүлек аша 416 миллион сумнан артык түләүләр үткәрелгән. Бәйрәм белән, бөек җиңү белән. Мәйданга Рөстәм Фидаил улы Заһидуллин җитәкчелегендәге мәдәният бүлеге җиңү бәйрәмен зур уңышлар белән каршы ала. Коллективның республика күләмендә имиджы да югары. Бу инде районыбызда мәдәни тормышының бай, сәнгати бизәлешле, иҗади, креатив булуын күрсәтә. Алар күп эшләрдә, башлангычларда юл күрсәтүче булып тора. 2023 ел нәтиҗәләре буенча мәдәният бүлеге 900 мең күләмендә грантка ия булды. Район китапханәсенең заманча бинада ачылуы сөенечле вакыйга булып тора. Ел дәвамында районыбызда бик күп зур мәдәни проектлар оештырылды. Республика, бөтен Россия, халыкара конкурсларда катнашып барлыгы 846 призлы урын яуладылар алар. Пушкин картасыннан алган керем буенча да республикада алдынгы урыннарда баралар. Мәдәният хезмәткәрләре һәрвакыт яңалыкка омтылып эшлиләр һәм югары нәтиҗәләргә ирешәләр. Барлык мәдәният хезмәткәрләрен чын күңелдән бөек җиңү көне белән котлыйбыз. Ура! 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 Мәйданга Лилия Нургаян кызы җитәкчелегендәге Саба районы социаль яклау бүлеге коллективы атлый. Оешма халкыбызның борчыган сорауларына, кабул ителгән кануннарга нигезләнеп эшен алып бара. Алар тарафыннан инвалид категориясенә ия булмаган өлкәннәргә ял йортларына путевкалар бирелә. Рәсәй президенты указы нигезендә сугыш һәм тыл ветераннары үзләренең 90, 95, 100 яшьлек юбилей ияләре котланыла. Районда социаль яклау бүлегенә караган 5 оешма хезмәт күрсәтә. Лисхоз бистәсендә урнашкан өлкәннәр һәм инвалидлар йортында 80 кешегә каралган интернатта хәзерге вакытта 83 өлкән кеше тәрбияләнә. 80-е бушлай юлламалар белән 3-се тулысынча түләү нигезендә кабул ителгән өлкән кешеләр. Интернатта 43 хезмәткәр хезмәт күрсәтә. Югары утар акылга зәгыйф булган балалар йортында 85 бала тәрбияләнә. Изги Кишермә авылында бик күп нарасыйларны, авыр хәлдә калган яшүсмерләрне, ата-ана назына, җылысына мохтаҗ балаларны сыендырып, үз канаты астына алган Тургай балалар приюты 2023 елның 27 августыннан бирле эшләп килә. Мәйданга район үзәк хастаханәсе, санэпидемстанция, Роспотребнадзор, 31 номерлы аптека, Акбар Смет хезмәткәрләре горур атлый. Мәйданга Юсупов Марат Рафаэль улы җитәкчелегендәге Саба үзәк хастаханәсе коллективы керә. Районның сәламәтлек саклау өлкәсендә 64 табиб, 244 урта медицина хезмәткәре эшли. 2023 һәм 2024 елларда эшкә 2 врач, 2 фельдшер кайткан. Халыкка медицина ярдәмен район үзәк хастаханәсе, Шәмәрдән участок хастаханәсе, 2 табиблык амбулаториясе һәм 40 фельдшер-акушерлык үзәге күрсәтә. Аларның материаль техник базалары ел саен ныгытыла. Барысында да кирәкле җиһазлар булдырылган. 2023 елда федераль проект кысаларында Улы Арташ авылында модульле фельдшер үзәге төзелде. Мингар һәм Иске Мишән үзәкләрендә капиталь ремонт башкарылды. Мәйданга Исмагилов Илдус Шарифулла улы һәм Хабибуллина Ландыш Вакиф кызы җитәкчелегендәге санэпидемстанция белән Роспотребнадзор оешмалары коллективы керә. Бу ике оешма коллективы халыкны санитария эпидемиология ипинлеген саклау һәм тәэмин итү, кулланучылар хокукларын яклау, санитар гигиеник һәм бактериологик тикшерүләр үткәрү, объектлар һәм оешмаларга экспертиза җитештерү, кешенең яшәү шартларында куркынычсызлык бәяләү белән шөгыльләнә. Мәйданга Аскарова Эльмира Якуб кызы җитәкчелегендәге 31 номерлы дарухана хезмәткәрләре керә. Дарухана халыкны тиешле дарулар белән тәэмин итү, ташламадан кулланучыларга рецепт буенча дарулар җибәрү өстендә эш алып барыла. Чын күңелдән бәйрәм белән.
Мәйданга Ганиев Зөлфәт Рифкат улы җитәкчелегендәге Саба районы дәүләт ветеринария берләшмәсе керә. Оешма ветстанция, ветеринар лаборатория, 6 ветеринар участокны берләштерә. Бүгенге көндә анда 38 кеше хезмәт күрсәтә. Ветеринария табиблары крестьян фермер һәм шәхси хуҗалыктагы кош-корт, терлекләргә диагностик тикшерүләр, йогышлы авыруларга каршы профилактик прививкалар үткәрү өчен алып баралар. Коллективка кайнар бәйрәм сәламнәрен җиткерәбез. Бәйрәм белән сезне, бөек җиңү белән! Ура! Мәйданыбыз түреннән Евроакцент Соба машина технология станциясы хезмәткәрләр шулай ук горур атлый. Әйдәгез әле аларны дагы бер сәламләп алыйк әле. Җиргә тагын килә ямьле язлар, тарихларга уелып кала еллар, хәтерләрдә мәңге сакланырлар ветераннар узган данлы еллар. Бүгенге көн тыныч булсын өчен, кызганмыйча гомерләрен көчен, утка кергән алар канын биргән азат илдә без яшәсен өчен. Рәхмәт сезгә батыр ветераннар, саклап калган өчен илебез. Мәңгелек дан сезгә каһарманнар, тыныч булсын җир һәм күгебез. Мәйданга Кәримов Илхам Җәлил улы җитәкчелегендәге Саба Агрохим сервис оешмасы коллективы керә. Коллектив быелгы елны зур хезмәт уңышлары белән каршылый. 2023 елда 6685 гектар әче җирләр известләнгән. Сатыш карьерыннан 37 000 тонна извест чыгарылган. Шәмәрдән минераль базасында 27 400 тонн ашлама кайтарылып бушатылган. Бәйрәм белән сезне, бөек җиңү белән! Бу шулар микән Илназ, шулармы ул? Әйдәгез әле җылы алкышларга күмик әле үзләрен, бәйрәм белән сезне барыгызны да. Мәйданга Кәримуллин Рафаэль Куддус улы җитәкчелегендәге Соба тәрәзәләре коллективы атлый. Соба тәрәзәләре үз эшләренең осталары булган югары квалификацияле 31 белгеч һәм эшчене туплаган оешма. Хезмәткәрләр төрле типтагы катлаулы тәрәзә һәм конструкцияләрне яхшы сыйфатлы итеп башкаралар. Заводта югары сыйфатлы җиһазлар куллану нигезендә бөтен эшләр дә автоматлаштырылган. Заказлар бары тик экологик чиста, сыйфатлы фурнитура кулланып, кыска срокларда тулы гарантия белән эшләнә. Коллективка кайнар бәйрәм сәламнәрен юллыйбыз. Бәйрәм белән, бөек җиңү көне белән. Мәйданга Галиев Исхак Галимҗан улы җитәкчелегендәге Ак Барс банкы Саба өстәмә офисы хезмәткәрләре керә. Өстәмә офис кредит бирү, физик һәм юридик затларга исап-хисап хезмәтен күрсәтү, вкладлар ачу, карталар чыгару, сәүдә нокталарына терминаллар урнаштыру кебек хезмәтләр күрсәтә. Әйдәгез аларга да көчле бәйрәм сәламнәрен юллыйк әле. Шулай ук Мәйданга Шәрәфиева Фәридә Мансур кызы җитәкчелегендәге Сбербанкның Сабадагы өстәмә офисы хезмәткәрләре атлый. Коллективның тотрыклы эшчәнлеге районыбыз халкына, физик һәм юридик затларга, шәхси эшмәкәрләргә, урта һәм кече бизнес вәкилләренә сыйфатлы исап-хисап һәм башка төр банк хезмәтләре күрсәтүгә юнәлгән. Алар белән берлектә Билалова Рәзинә Кәшәфетдин кызы җитәкчелегендәге Россельхозбанк өстәмә офисы хезмәткәрләре атлый. Офис кредит бирү, вкладлар ачу, карталар чыгару, исап-хисап ярдәме күрсәтү хезмәтләрен башкара. 2020 елдан авыл җирлегендә өй алу, йорт җиткерү өчен 3% авыл хуҗалыгы ипотекасы бирә. 2023 елда ремонт эшләре башкару өчен 5% кредит бирелә башлады. Бәйрәм белән, бөек җиңү белән!
Мәйданнан Нигъматҗанов Фәрит Әлфәт улы җитәкчелегендәге Саба Агро җәмгыяте хезмәткәрләре атлый. Әйдәгезле аларны дагын бер сәламләп үтик әле. Оешма авыл хуҗалыгы техникасын сату, ремонтлау, кирәкле запас частьләр белән тәэмин итү эшен башкара. 2023 елда 405 миллион сумлык эш башкарылган. 29 хезмәткәр көч куючы коллектив сезгә бәйрәм сәламнәрен юллый. Бәйрәм белән, бөек җиңү көне белән. Мәйданга җаваплылыгы шикләнгән Саба Сырмай комбинаты коллективы керә. Җитәкчесе Мингазов Наил Тахир улы. Комбинат 2022 елда 54858 тонна 311 килограмм сыворотка эшкәртеп, шуннан 3141 тонна 375 килограмм әзер продукция киптерелгән сыворотка, 299 тонна 84 килограмм сөт кабул итеп, 73 тонна 310 килограмм 72,5% сыер майы җитештерде. Бүгенге көндә җитештерелгән продукция Рәсәйнең бик күп төбәкләрендә сатыла. Әйдәгез әлеге хезмәт коллективына да көчле бәйрәм сәламнәрен юллыйк әле. Бәйрәм белән сезне, бөек җиңү белән. Мәйданга Нигъматҗанов Илшат Нагыйм улы җитәкчелегендәге Росгострах Татарстан агентлыгы хезмәткәрләре атлый. Росгострах 103 елдан артык тарихи булган компания. Саба районында физик һәм юридик затларга намуслы итеп иминiyat хезмәте күрсәтә. 2023 елда халыкка 80 миллионнан артык иминiyat хезмәте күрсәтте. Үсеш 111% тәшкил итте. Шулай ук мәйданнан Дәминов Руслан Графетдин улы җитәкчелегендәге Реса Гарантия иминiyat җәмгыяте хезмәткәрләре атлый. Реса Гарантия 2018 елдан Саба районында хезмәт күрсәтә. Аларга кайнар бәйрәм сәламнәрен юллыйбыз. Шулай ук мәйданыбыз түреннән Гумеров Рафаэль Илдар улы җитәкчелегендәге Акбарс иминiyat җәмгыяте хезмәткәрләре атлый. Коллектив 2011 елдан халыкка хезмәт күрсәтә. Агентлары һәр җирлектә иминиятләштерү өчен төгәл эш алып бара. Бәйрәм белән сезне. Бәйрәм белән, бөек җиңү белән. Мәйданга Гайнетдинов Шәүкәт Әсгадетдин улы җитәкчелегендәге Саба районы кулланучылар җәмгыяте системасы хезмәткәрләре керә. Кулланучылар җәмгыяте системасы беренче кварталда 25 миллион 954 мең сумлык товар әйләнеше тәэмин итте. Шулай ук мәйданга Әлфизә Мустафа кызы җитәкчелегендәге Саба аш-су җәмгыяте хезмәткәрләре атлый. Анда 190 кеше хезмәт куя. Әлеге җәмгыять 40 балалар бакчасы, 21 мәктәп балаларын җылы һәм сыйфатлы ризык белән тәэмин итә. Еллык нәтиҗәләр буенча аш-су җәмгыятендә 157 тонна үз продукция җитештерелгән. Бу әлбәттә тырыш җитәкче һәм хезмәт сөючән коллектив нәтиҗәсе. Бәйрәм белән сезне, бөек җиңү белән. Мәйданга Закиров Илдар Газизулла улы җитәкчелегендәге 129 янгын сүндерү бүлеге коллективы керә. Коллективта 39 кеше хезмәт куя. Янгын сүндерү бүлегенең төп вазифалары булып янгын сүндерү, юл транспорт һәлакәтенә, төрле бәла-казага юлыгучыларны коткару, халыкка, оешма предприятиеләргә төрле ярдәм күрсәтеп тора. 2023 ел дәвамында 19-нчы һәм инде 24-нче елда 3 янгын сүндерү катнаштылар. Дистәләгән корылмаларны янгыннан коткарып калдылар. Шулай ук мәйданнан Нуриев Фәргат Яхья улы җитәкчелегендәге Саба районының ВДПО оешмасы хезмәткәрләре атлый. Оешма янгыннарны булдырмау буенча эш алып бара. Аларга да бәйрәм сәламнәрен җиткереп калабыз. Бәйрәм белән, бөек җиңү көне белән.
Мәйданға Зарипов Рамазан Сәғит улы җитәкчелегендәге җаваплылыгы шикләнгән Рамазан һәм Яшен җәмгыятьләре коллективы керә. Оешмаларда 122 кеше хезмәт куя, 137 транспорт берәмлеге теркәлгән. Төзелеш оешмаларына, авыл хуҗалыгы тармагына, мәктәпләргә, авыл советларына, спортка һәм башка оешмаларга транспорт хезмәте күрсәтә. 2023 елда 138 миллион 190 мең сумлык эш эшләнде. 39 мең йөк ташылды. 1 миллион 301 мең кеше йөртелде. Бәйрәм белән сезне, бөек җиңү белән! Мәйданга Нәбиуллин Илнар Фәргать улы җитәкчелегендәге ПМК 159 номерлы оешмасы коллективы керә. Оешма елдан-ел үсә, елдан-ел яңа объектлар эшләнә. 2023 елда Саба больницасында терапия бүлегендә ремонт эшләре башкарылды. Яңа Мишән авылында кибет төзекләндерелде. Иштуган авылында спорт мәйданчыгы ясалды. Икшермә кадет мәктәбендә ремонт эшләре башкарылган. ПМК 159 номерлы коллектив 2023 елны тәмамлап 303 миллион күләмендә эшләр эшләнгән. Булар барысы да тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Аларны дагын шушындый матур көн белән, бөек җиңү көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Мәйданга Хәбибуллин Илнур Габис улы җитәкчелегендәге Саба торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре керә. Оешманың төп эш юнәлеше халыкны, оешма предприятиеларны җылылык, су, канализация белән тәэмин итү, урамнарны чистарту, тәртиптә тоту, шуп, кардан арындыру, яшелләндерүгә юнәлтелгән. 70 кешедән торган коллектив барыгызга да бәйрәм сәламнәре юллый. Шулай ук алар белән берлектә мәйданнан Шәйхетдинов Айдар Зөфәр улы җитәкчелегендәге торак милкәтчеләре ширкәтләренә хезмәт күрсәтү үзәге хезмәткәрләре атлый. Оешма капиталь ремонт, төзекләндерү эшләре башкара. Безнең ишек алды программасы нигезендә асфальт юл, тротуарлар түшәлде һәм балаларга уен мәйданчыклары урнаштырылган. 14 кешелек хезмәт коллективы сезгә бәйрәм сәламнәрен юллый. Бәйрәм белән, бөек җиңү белән! Мәйданга Галиев Алмаз Тәбриз улы җитәкчелегендәге Тат Телеком ачык акционерлык җәмгыятенең Саба район ара электр элемтәсе үзеле хезмәткәрләре керә. 2023 елда хезмәткәрләр көче белән интернет җилтәренә 484, кабельле телевидениега 793 хуҗалык, 2394 кеше мобиль элемтәсенә тоташтырылды. Иске Икшермә, Татар Икшермәсе 3 нарат авылларында тиз югарылыктагы интернетка тоташу мөмкинлекләре тудырылган. Коллективка шулай ук кайнар бәйрәм сәламнәребезне юллыйбыз. Бөек җиңү көне белән. Ура! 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 Мәйданга Захидуллин Рафаэль улы җитәкчелегендәге Саба районара почтамты коллективы атлый. Россия почтасының Саба районара почтамты бердә сынатмый. Саба, Теләче, Арча, Балташ, Әтнә районнары халкына 2023 елда 187 миллион сумлык почта элемтәсе хезмәте күрсәтте. Бүгенге көндә Саба районара элемтә үзәге 525 кешелек коллективны берләштерә. Бөек Ватан сугышы чорында да почта хезмәткәрләре сугышчылар белән бер рәттән онытылмаслык дан яуладылар. Алар бөек җиңүне якынайтуга зур өлеш керттеләр. Ул елларны сугыштагы гаскәрләргә бер айга 70 миллион хат һәм 30 миллион гәзит тапшырылган. Бәйрәм белән сезне, бөек җиңү белән! Мәйданга Якупов Рөстәм Шыгаев улы җитәкчелегендәге район электр шелтәре коллективы керә. Саба район электр шелтәре Саба һәм Теләче районы биләмәләрендә урнашкан 110 киловаттлы 9 подстанцияга 724 комплект трансформатор пунктына
847,9 километр узунлуктагы югары көчәнешле һәм 853,7 километр түбән көчәешле электр линияләренә 16346 физик һәм 859 юридик затларга хезмәт күрсәтә. Мәйданга Галимҗанов Рафил Хакимҗан улы җитәкчелегендәге Татэнергосбыт офисы хезмәткәрләре керә. Бүгенге көндә районыбызда 542 юридик затта һәм 13500 физик затта хезмәт күрсәтелә. 2023 елның эш нәтиҗәләре буенча Татарстан Республикасы күләмендә юридик затларга хезмәт күрсәтү буенча 3 урынга, физик затларның түләве буенча иң югары күрсәткечләргә лаек булдылар. Бәйрәм белән! Мәйданга Яхин Айдар Ойрат улы җитәкчелегендәге Сабэнергосервис оешмасы хезмәткәрләре керә. Сабэнергосервис оешмасы райондагы бөтен бюджет оешмаларына хезмәт күрсәтә. Райондагы урам утларын төзекләндерү, баганаларын бизәү, байлар сабасындагы 3 парк, үзәк яр буен төзекләндерү эшләрен алып бара. Биналарның ут өлешен ремонтлау буенча хезмәт күрсәтә. 2023 елда оешма 40 миллион сумлык эш башкарган. Оешмада 15 кеше хезмәт куя. Әйдәгез әле әлеге коллективны да, коллективка да бәйрәм сәламнәре юллыйк әле. Мәйданга Сабагаз идарәсе коллективы атлы җитәкчеләре Мөхәддинов Ирек Исмәгыйль ула. Оешма 4 районда Саба, Теләче, Балык бистәсе, Арча барлыгы 4023 километр газ үткәргеченә 50 мең газлаштырылган фатирга 2500 сәнәгать һәм коммуналь көнкүреш объектларына хезмәт күрсәтеп, 2023 елда авариясыз һәм үзлексез кулланучыларның барлыгы 157 миллион, шул исәптән халыкны 114 миллион кубометр табигый газ белән тәэмин итте. Бүгенге көндә Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның 2021 елның 1547 указы нигезендә зур күләмдә халыкның яңа фатирларын газлаштыру эшләре дәвам итә. Беренче рәттә колонда оешма алдынгылары Кашапов Илнур Зөфәр улы, Шаяхметов Фердинанд Фәрит улы, Хадиров Илнар Тахир улы, Фархуллин Ирек Марсель улы, Хасанов Илнар Кәрим улы, Зәйниев Булат Илдар улы атлый. Аларны дагын шын күңелдән шушы коллективны бүгенге бәйрәм белән, бөек җиңү көне белән шын күңелдән котлыйбыз. Ура! Мәйданга Гарипов Марат Гарәфетдин улы җитәкчелегендәге Татавтодор җәмгыяте коллективы атлый. Оешма ел әйләнеше 328 километр юлны тәртиптә тута. 2023 елда 1 миллиард 539 миллион сумлык юл төзү һәм ремонт эшләре башкарылды. Барлыгы 29 километр юл асфальт белән түшәлде. Бүгенге көндә Татавтодор акционерлык җәмгыяте Саба филиалында 2024 елның планнарын үтәү өчен барлык материаллар да тупланды. Хәзерге вакытта юлда ремонт эшләре башкарыла. Оешма 2024 елда бирелгән планнарны үтәү өчен тулы куәтендә эшкә кереште. 2024 елда Татавтодор акционерлык җәмгыяте Саба филиалы каршында 1 миллиард 131 миллион сумлык эш башкарылуы күздә тотыла. Бәйрәм белән, бөек җиңү белән! Мәйданга Хуҗин Илшат Тәлгать улы җитәкчелегендәге Саба индустриаль паркы һәм Цинк Саба җәмгыяте коллективлары килеп керде. Саба индустриаль паркы эшмәкәрләргә инфраструктуралы барлык уңайлыклары тудырылган объект булып тора. Биредә резидентларга үз эшләрен ачу һәм үстерү өчен бөтен шартларда каралган. Барлыгы 24 резидент белән килешү төзелде. Шуларның бүгенге көндә 14 уңышлыгына эшләп килә. 307 кешегә эш урыны булдырылды. Гомуми эш күләме 776 миллион сум тәшкил итте. 78 миллион 16 миллион сумлык салым түләнде. 2023 елда Цинк Саба кайнар цинклау заводы эшен башлап җибәрде. Заводта 2 сменага 71 кеше эшли. Алга таба 3 смена эшләү планлаштырыла һәм эшчеләр санында 120 берәмлеккә җиткерү күздә тотыла.
эшләнмәләрне цинклау 2023 елда 4000 тонна тәшкил итсә, 2024 елда 15000 тонна планлаштырыла дип әйтелә. Чын күңелдән котлыйбыз. Мәйданнан Зарипов Зөлфәт Зөфәр улы җитәкчелегендәге Иген авыл хуҗалыгы эшкәртү кооперативы хезмәткәрләре атлый. Испаниядән 157 миллион сумлык җиһаз кайтартып, 44 кешене хезмәт урыны белән тәэмин итеп, мөгезле эретерлек өчен көненә 180 тонна моноазык җитештерелде. Загидуллин Хазип Халиулла улы җитәкчелегендәге Абразив инструментлар компаниясе бүгенге көндә әлеге цехта 22 кеше эшли. Еллык эш күләме 16 миллион сум тәшкил итте. Галиев Илсур Ибрагим улы җитәкчелегендәге Трейд Металл җәмгыяте предприятиесе яңа җиһазлар белән җиһазландырылган санитар эпидемиологик законнарның барлык таләпләрен үтәп җитештерүдә алдынгы инновацион технологиялар кулланып эшли. Бәйрәм белән сезне! Мәйданга дәүләт теркәү кадастр һәм картография идарәсе коллективы керә. Бүлек җитәкчесе Зияддинова Рәмзинә Гадел кызы. Бүлек күчемсез милеккә хокук теркәү, дәүләт фондыннан мәгълүмат бирү, дәүләт җир күзәтчелеге буенча хезмәт куя. Шулай ук Багбанова Алсу Рифкат кызы җитәкчелегендәге җир кадастр палатасы хезмәткәрләре мәйданнан атлый. Филиалда 6 хезмәткәр халыктан 280 төр дәүләт һәм муниципаль хезмәте күрсәтү буенча гаризалар кабул итә. Мәйданнан Сулгатуллин Ринат Равил улы җитәкчелегендәге инвентаризациялау бюросы хезмәткәрләре үтте. Оешмада барлыгы 6 кеше хезмәт куя. Алар тарафыннан 2023 елда 497 торак йорт һәм башка төр объектлар инвентаризацияланган. 487 җир участогы межаланган. Әйдәгез әлеге хезмәт коллективларына да бәйрәм сәламнәребезне юллыйк. Мәйданга Мөхтәсимов Марат Мәҗит улы җитәкчелегендәге Пенсия һәм социаль иминiyet фондының Саба районы бүлеге хезмәткәрләре килеп керә. Бүлек барлык яшьтәге гражданнарга да хезмәт күрсәтә. Шәхси счетлар ача, пенсия билгеләү өчен кешенең барлык хезмәт юлы дәвамында пенсия хокукларының учетын алып бара. Пенсия билгели һәм түли. Шулай ук вакытлыча эшкә яраклыкларны югалту пособиесен, йөкле хатын-кызларыбызга декрет, яшь ярымга хәтле бала карау пособиесен, бердәм универсаль пособие түләү вазифасын башкара. Чын күңелдән әлеге коллективны дагын бүгенге бәйрәм белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Бәйрәм белән сезне! Мәйданга Шафиков Айрат Вазых улы җитәкчелегендәге Салым идарәсе коллективы атлый. Федераль салым хезмәтенең районара инспекциясе 6 районга хезмәт күрсәтә. Бүгенге көндә оешмада 102 дәүләт хезмәткәре эшли. Безнең хезмәтебезнең төп максаты булып, салым җыемнарын бюджетның барлык дәрәҗәләренә түләүне арттыру. Түләнмәгән салымнарның күләмен киметү буенча реаль булган һәм контроль эш методларын тагын да камилләштерү һәм бергә туплауга юнәлтү тора диләр алар. 2024 елның 1 кварталында Саба районы җирле бюджетына 336 миллион сум салым акчасы кертелгән. Бәйрәм белән сезне! Бөек җиңү белән! Ура! Мәйданга Хисамов Рифат Риволь улы җитәкчелегендәге Алим спорт мәктәбе, спорт комплекс коллективлары керә. Алар районда үткәрелгән һәрбер спорт ярышлары оештыручылары. Районыбызда 2000 елдан эшләп килүче спорт мәктәбендә бүгенге көндә 761 яшь спортчы 13 спорт түрі буенча шөгыльләнәләр. Милли көрәш, сумо, бокс, дзюдо, самбо, тэквондо, алкалы хоккей, чаңгыда йөгерү, футбол, картинг, фигуралашу, йөзү серләренә 25 талантлы беренче һәм югары категориялы тренерлар өйрәтә. 2023 һәм 24 уку елы матур җиңүләргә бай булды. Спортчыларыбыз барлыгы 335 ярышта катнашты. Алар көрәш, ирекле көрәш, билбау көрәше, бокс, сумо, самбо, картинг, чаңгы ярышлары, алкалы хоккей, йөзү бүлекчәлекләрендә безнең спортчылар ел сайын республика беренчелегендә, Идел буе федераль округы бүлекчәлегендә, бөтен Россия ярышларында призлы урыннарны яулыйлар. Бәйрәм белән, бөек җиңү көне белән! Мәйданга Сафина Гөлназ Илдус кызы җитәкчелегендәге Саба йөзү бассейны физкультура сәламәтләндерү комплексы килеп керде.
Биредә 28 кеше хезмәт куя. Бассейн үзебезнең район спорт сөючеләренә генә түгел, күрше тирә район халкына да күп еллар игелекле хезмәт күрсәтә. Саба йөзү бассейнында фитнес, ирекле йөзү, акваэробика, мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен түгәрәкләр эшли. Саба йөзү бассейны район тормышында ел әйләнә актив катнаша. Район күләмендә игълан ителгән Сабан туйга бүләкләр җыю конкурсында оешма 2нче урынны, Шәшәкле Саба район конкурсында җиңеп 1нче урынны яулады. Иң яхшы оешма бизәлеше, Кыш бабайлар парадында җияүлеләр парады буенча 1нче урыннарны, иң яхшы җигелгән атларны бизәү конкурсында Гран-прига лаек булды. Әйдәгез әлеге матур коллективка бәйрәм сәламнәрен җиткерик. Бәйрәм белән, бөек җиңү белән. Мәйданга Габделманов Рамил Нурулла улы җитәкчелегендәге Сабантуй спорт мәктәбе коллективы килеп керде. Бүгенге көндә спорт мәктәбендә стендта ату, от спорты, биатлон һәм баскетбол төрләре үсеш ала. Спорт мәктәбе эшләгән дәвердә бер халыкара класслы спорт мастеры, 3 спорт мастеры һәм 6 спорт мастерына кандидат әзерләнгән. Сабантуйның уңышларына килгәндә алар шактый. Спортчылар Санкт-Петербург, Липецк, Игнатово, Саратов шәһәрләрендә Адыгея Республикасында узган ярышларда катнашып, беренчелекне бирмәделәр, кубок, медальләр белән кайттылар. Еллык тырыш хезмәт нәтиҗәсендә спортчылар Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы спорт җыелма командаларына керделәр. Спорт мәктәпләрендә эшләүче тренерлар арасында узган республика күләм иң яхшы тренер конкурсында стендка ату буенча тренер Алексеев Юрий Владимирович дәрәҗәле 1нче урынга лаек булды. Чын күңелдән әлеге коллективны дагын шушындай матур бәйрәм, бөек җиңү көне белән котлыйбыз. Ура! Мәйданга Багманов Артур Фидейл улы җитәкчелегендәге Саба Арена спорт мәктәбе коллективы керә. Мәктәптә балалар һәм яшүсмерләргә буш вакытларында бадминтон, өстәл теннисы, фехтование, шахмат төрләре буенча спорт әзерлеге программаларын үзләштерү өчен тигез шартлар тудырыла. Россия күләмендә үткәрелгән Россия спортын цифрлы трансформациялау 2023 конкурсында спорт әзерлеге буенча өстәмә белем бирү программаларын гамәлгә ашыручы иң яхшы оешма лауреат булып танылды. Татарстан Республикасы спорт мәктәпләре арасындагы рейтингта 2022 ел нәтиҗәсе буенча 63 спорт мәктәбе арасында 4нче урында тора. Тәрбияләнүчеләр саны 532 кеше. Аларга югары квалификациялы һәм Татарстанның ат казанган тренер, физик культура хезмәткәрләре белем бирә. Бәйрәм белән, бөек җиңү белән. Ура! Мәйданга Аубакиров Алмаз Газимжан улы җитәкчелегендәге Алмаз мебель компаниясе хезмәткәрләре горур атлый. Оешма 2009 елдан башлап үзебезнең Саба һәм күрше тирә районнарына сыйфатлы йорт җиһазлары белән тәэмин итүдә уңышлы эшләп килә. Компаниянең кибетләре Саба районы үзәгеннән тыш Орча, Казан шәһәрләре һәм Теләче авылында да урнашкан. Агымдагы елда коллективта өстәмә эш урыннары булдыруга да ирешелде. Бәйрәм белән сезне, бөек җиңү белән. Мәйданга Гарипов Рамил Рәшит улы җитәкчелегендәге Умырзая авыл хуҗалыгы кооперативы хезмәткәрләре керә. Әлеге кооператив 2009 елда оешкан. Бүгенге көндә ул район җирлеген генә түгел, республиканың, Рәсәйнең күп кенә нокталарын, Саба балалар бакчаларын һәм мәктәпләрен югары сыйфатлы хәләл ит белән тәэмин итә. Шулай ук Сабада Гали Закир һәм Закир Юсуп
Теләчедә Ленин, Шәмәрдән бистәсендә Лермонтов, Кукмара шәһәрендә Ворошилов һәм Гыфиятуллина, Казан шәһәрендә Аграр урамы адреслары буенча урнашкан азык-төлек кибетләрендә үз продукциясын сата. Район халкын көндәлек ит продукциясе белән тәэмин итү өчен оешмада 49 кеше хезмәт куя. Бәйрәм белән сезне, бөек җиңү белән! Мәйданга Мустафин Айдар Ибрахим улы җитәкчелегендәге кибет сәүдә шелтәре коллективлары горур атлый. Әйдәгез әле аларны дагын бәйрәм сәламе белән юллыйк әле. Кибет сәүдә шелтәрен булдыруның төп максаты халыкка сыйфатлы легаль алкоголь продукциясе сату. Кибет бренды астында махсуслаштырылган кибетләр һәм 2 кафе 21 торак пунктта, шулай ук аз халык яши торган ерак авылларда халыкка хезмәт күрсәтә. Барлык кибетләрдә дә карта белән түләү өчен терминаллар урнаштырылды. Бу сатып алучыларга тиз һәм уңайлы карта, смартфон һәм сәгатьләр белән түләүгә мөмкинлек бирә. Шулай ук 2020 елдан кибет сәүдә шелтәре киштәләрендә көндәлек куллану товарлары сатып алырга мөмкинлек бар. Чын күңелдән бәйрәм белән сезне. Мәйданга байлар сабасы сәүдә объектлары хезмәткәрләре һәм эшмәкәрләр атлый. Әйдәгез аларны дагы бер кайнар сәламлик әле. Дом быта хезмәткәрләре, Линда торговый центр хезмәткәрләре, торговый центр Герат, торговый центр Семья, торговый центр ИП Хасанов Наиль Мубаракович, Каримова Гулья Нурисламовна хезмәткәрләре, ИП Валиулин Алмаз Тәлгат улы, ИП Каримов Булат Ринат улы, ИП Гилмиев Ильфат Фәрит улы, ИП Мубаракзянов Илнур Фәрит улы, СППК Кайма хезмәткәрләре, Шавалиев Айдар Айрат улы җитәкчелегендәге хезмәткәрләр, ИП Зарипов Илшат Фәрит улы, Тимуршин Фәрит Рушан улы, Шарафиева Гульфия Шыгаев кызы, ИП Мухаммадиева Лилия Владимировна, ИП Сабирзянов Салават Миннегаянович, ИП Шарифуллин Фаниль Рашид улы, ИП Исламова Зубайра Хакимовна һәм ИП Ибрагимовна Эльдамирович, ИП Ганиев Альберт Магнит Тандар хезмәткәрләре. Мәйданга махсус хәрби операциягә ярдәм итүче волонтерлар штабы керә. Җитәкчеләре Әхмәтов Айнур Гыйлфан улы һәм Фәтрахманова Гөлнара Шәүкәт кызы. Командада Саба районының 700-дән артык волонтеры исәпләнә. Фронтка 40 меңнән артык порция шулпа, матрас, мендәр, юрган һәм эшки кием тапшырылган. Волонтерлык эшен оештыру методикасын Татарстан районнары гына түгел, башка төбәкләрнең волонтерлык хәрәкәтләре җитәкчеләре дә үзләштерелә. Халык һәм эшмәкәрләр ярдәме белән Луганск штабы һәм Донецк Халык Республикасының азат ителгән территорияларындагы балалар йортларына да ярдәм күрсәтелә. Үз иленең чын патриотлары, Бөек Ватан сугышы геройларының варислары. Бүген алар үз эшләре белән хикәя язалар. Алар арасында хәрби операциядә катнашучы солдат Коломенский Василий Валерьевич та бар. Әйдәгез әле аларга бөек җиңү сәламен юллыйбыз. Мәйданга Хидиятуллин Айрат Нурфаяз улы җитәкчелегендәге Байкиев Кави Сәлимгәрәй улы исемендәге икшермә кадет интернет мәктәбе коллективы атлый. Коллектив җиңү бәйрәмен олы хезмәт нәтиҗәләре белән каршы ала. Рәсәй күләм фән олимпиадаларының муниципаль турында 9 призлы урын, республика турында 12 призлы урыннары бар. Агымдагы уку елында безнең укучылар төрле дәрәҗәдәге 160 конкурста катнашып, 140 призлы урын алдылар. Республика күләм үткәрелгән Победа хәрби спорт ярышында мәктәп командасы 3нче урын, Кубок ветеранов хәрби спорт ярышында кызлар командасы 1нче урын, егетләр командасы 3нче урын, День героев Отечества хәрби спорт ярышында кызлар командасы шулай ук 1нче урын, егетләр командасы 3нче урынга лаек булдылар. Әйдәгез әлеге шушы бәйрәм парадыбызда катнашучы кунакларыбызны, солдатларыбызны, кызларыбызны, егетләребезне шушындый матур бөек җиңү көне белән чын күңелдән котлыйк әле. Ура! Ура! Ура!
Жиңу парадын Илнур Зөфәр улы җитәкчелегендәге Юнармия бөтен Россия яшьләр хәрби патриотик иҗтимагый хәрәкәте әгъзалары дәвам итә. Әлеге оешманың 432 әгъзасы бар. Әйдәгез, аларга да бәйрәм сәламнәребезне юллыйк әле. Бәйрәм белән, бөек җиңү көне белән. Ура! Кадетлар бит. Кадетлар. Мәйданга Айрат Камил улы җитәкчелегендәге бөтен Россия ветераннар сугышчан туганлык иҗтимагый оешмасының Саба җирле бүлеге вәкилләре керә. Бүгенге көндә оешмада 98 кеше исәпләнә. Саба районы буенча Афганистан, Төньяк Кавказ, Сирия һәм башка кайнар нукталарда хәрби бурычын үтәп кайткан егетләр саны 236 кешене тәшкил итә. Аларга ныклы сәламәтлек телибез. Рәхмәт сезгә, егетләр. Бәйрәм белән сезне. Мәйданга Марсель Нәкип улы Сабиров җитәкчелегендәге ил софлары чик буе гаскәрләрендә хезмәт иткән егетләребез керә. Алар һәр даим җыелып, бер-берсенә ярдәмләшеп, бер йодрык булып яшиләр. Сез безнең горурлык егетләр. Бәйрәм белән сезне, бөек җиңү көне белән. Мәйданыбыз түреннән Сөнгатов Шәмсүн Әкбәр улы җитәкчелегендәге ракета һәм артиллерия гаскәрләре ветераннары иҗтимагый оешмасы егетләре керә. Бүгенге көндә оешмада 67 егет теркәлгән. Районыбыз буенча егетләр саны 100 кешене тәшкил итә. Әйдәгез әле аларга дагын кайнар бәйрәм сәламнәребезне юллыйбыз әле. Бәйрәм белән сезне, бөек җиңү көне белән. Мәйданга Фидейл Вакказов җитәкчелегендәге Татарстан Республикасының Диңгез флоты ветераннары иҗтимагый оешмасының Саба районы вәкилләре керде. Районда соңгы 20 елда Диңгез флотында хезмәт иткән 200-дән артык кеше исәпләнә. Алар Балтык, Тыныч океан, Төньяк океан, Кара диңгез флотларында хезмәт иткәннәр. Рәхмәт, егетләр! Сез булдырасыз! Бәйрәм белән сезне! Бөек җиңү көне белән! Мәйданга 2024 елның язгы чакырылыш армия хезмәтенә китүче егетләребез горур атлый.
Районыбыз Йошкар Ола һәм Мәскәү астында урнашкан шефлыкка алынган хәрби частьләр белән хезмәттәшлек итә. Аллаһ буйрса, егетләребез үзләре алдында куйган бурычны үтәп, 365 көннән әйләнеп тә кайтырлар, Аллаһ буйрса, Алла теләсә. Сез горур, батыр, илебезгә кирәкле гражданнар. Исән-имин күрешүләр насыйп булсын. Сезне дәгән бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Соба районы хезмәт ияләренең бәйрәм демонстрациясын техника парады белән дәвам итәбез. Соба районы хезмәт ияләренең бәйрәм демонстрациясын техника парады дәвам итә. Әлеге парадта иң беренче сафта Победа машиналары бара. Бүген бөек җиңүнең 78 еллыгына багышланган парадка районыбыз оешмалары бик ныклап әзерләнде. Сезнең хузурыгызга Татавтодор, Сабагр оешмалары, Урал мотоциклы, Сабагаз һәм район электр шилтәре, Агроклиет, Яшен оешмалары, ГАЗ-69, Агрохим сервис, Кафель оешмалары, УАЗ машинасы, МТС оешмасы пушка таккан ЗИЛ-131, ПМК 159 машинасы, УАЗ 469, 129 номерлы янгын сөндіру части бортлы УАЗ машинасы, Саба лесхозы УАЗ 31-5196 һәм Снега Балатаход кар һәм сазлыкта йөрү машинасы СМ 58102, ПМК мелиорация пушка таккан ГАЗ-63, Трейд Металл, шулай ук ГАЗ-63 машинасы белән бүгенге бәйрәм парадыбызны тагын да матурлыйлар. Әйдәгез әле аларга дагын кайнар сәламнарыбызны юллыйк әле. Әлеге безнең санап үтелгән техникалар белән, зур йөрүчле машиналар белән мәйданнан Трейд Металл һәм Эмеральд оешмасының бизәлгән газ машинасы үтә. Оешма тимер калдыкларын утилләштерү, тимер листлар җитештерү һәм зур диаметрга турбалар сату белән шөгыльләнә. Эмеральд оешмасы барлык заманча техник һәм экологик таләпләрне исәпкә алып, сәнәгать калдыкларын җыю, утилләштерү, зарарсызландыру белән шөгыльләнә. Әйләнә-тирә мөхитнең экологик торышын саклау һәм яхшырту өстендә даими эш алып бара. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Эмеральд оешмасының җитәкчесе Галиев Марат Ибрахим улы махсус хәрби операциядә катнашып, батырлык ордены белән бүләкләнде. Чын күңелдән котлыйбыз. Әлеге узган техникалар белән, зур йөрүчле машиналар белән, УАЗлар белән без инде мәчет, үзәк мәчет каршында истәлек фотосына төшергә мөмкинлек булачак. Әгәр дә инде кемнәрнең теләге бар, рәхим итегез, үзәк җәмигъ мәчете каршында шушындый менә сезнең каршыгыздан үткән техникалар матур гына әйтеп, шунда сезне көтәчәкләр.
Rayonabız avul jirliklere de bugünkü beyram paradında zor әзерлек bilen kildiler. Bugünkü beyramımızda Ortaş, Nırtı, Şınar, Simet, Yavlaştau, Kırsabaş, Mişe, Mişen, Temirşi, Kırsabaş avul jirliklere Uaz maşinaları, Kibeşi, Şıtsu, İkşirme, Yılba jirliklere Ural motosiklları, İzme, Kildibek, Şemerden avul jirliklere Gaz 69, Soba jirligi Volga maşinası, Satış, Moskvich 21-40, Şıkşı avul jirligi Uaz sanitar maşinaları taqdim ettiler. Әлеге санап өткен техникаларны, машиналарны siz әлеге моментта, әлеге мезгилләрдә бәйрәм парадыбызда күрә аласыз. Бәйрәм белән сезне, бөек җиңү көне белән. Миша авыл җирлегеннән килгән Қонақларыбызға, техникаларыбызға кайнар сәламнәребезне юллыйбыз. Югары Симет авыл җирлегеннән килгән ВАЗ машинасын күзаллый аласыз. Тәбрикләйбез шулай ук. Мишән авыл җирлегеннән килгән ВАЗ машинабыз кунакларыбызга сәлам юллыйбыз. Сатыш авыл җирлегеннән килгән хәрби техника аппаратларыбызны шулай ук күзаллый аласыз. Карагыз әле, берсеннән берсе яхшы, матур итеп ясалган, матур итеп бизәлгән техникалар парадан әлеге моментта, әлеге мизгилләрдә сез күзаллый аласыз. Шыңар авыл җирлегеннән килгән техникаларыбыз үтеп бара. Тимершык авыл җирлегеннән килгән техникабыз. Карагыз әле бер генә, нинди бийек машина. Гафель семейная компания оешмасыннан килгән ВАЗ машиналарыбыз шулай ук. Түбән Шытсу авыл җирлеге пожарная часть хезмәткәрләре менә шундый техника биргән сезгә. Карагыз әле бер генә. Чын күңелдән бәйрәм белән сезне. ОАО Савинская МПП ЖКХ оешмасы Катюша машинасы тәкъдим итә. Чын күңелдән аларны дагын бәйрәм белән котлыйбыз. Чираттагы зур йөрүшле, зур егәрлекле машинабыз МТС җаваплыгы чикләнгән җәмгыятеннән әкрен генә ашыкмыйча, матур гына барлык Саба халкын, барлык кайткан кунакларны әлеге матур бәйрәм белән, бөек җиңүнең 79 еллыгы белән чын күңелдән котлый. Сабинский лесхоз снегоболотоход машинасын күрә аласыз. Аларны дагын чын күңелдән әлеге матур бәйрәм, әлеге истәлекле бәйрәм белән чын күңелдән бөек җиңү көне белән котлыйбыз. Бәйрәм белән сезне. Җиргә тагын килә ямьле язлар, тарихларга уелып кала еллар. Хәтерләрдә мәңге сакланырлар, ветераннар узган данлы юллар. Бүгенге көн тыныч булсын өчен, кызганмыйча гомерләрен, көчен, утка кергән алар канын биргән. Азат илдә без яшәсен өчен. Рәхмәт сезгә батыр ветераннар, саклап калган өчен илебез. Мәңгелек дан сезгә каһарманнар, тыныч булсын җир һәм күгебез. Әлеге минутларда хөрмәтле сабалалар, кайткан кунаклар, җитәкчеләр, карагыз әле бер генә мәйданыбызның түреннән күршеләребез Теләчедән килгән Рифкат бай техника парадын күзаллый аласыз. Ел сайын якташыбыз Улы кибәче Рифкат Зиядин улы Шафиков җиңү парадының техник бизәлешенә үзенең лаеклы өлешен кертә. Быел да Рифкат аганың Теләче районы туган авыл рестораны биләмәсендә урнашкан ачык һавадагы музейдан килгән ГАЗ-51, ГАЗ-52, Волга машиналары һәм 5 Урал мотоциклы катнаша.
Аңа бәйрәм сәламларыбызны һәм рәхмәт сүзләребезне ирештерәбез. Бәйрәм белән сезне, күршеләребез, теләче халка. Хөрмәтле собалалар, кайткан кунаклар, әйтеп үткәнебезчә, әлеге техникалар, сезгә күрсәтелгән техникалар белән без инде игълан итәсебез килә, фотога төшү мөмкинлеге бар. Үзәк мәчет янында, мәчет каршында әлеге сезнең каршыгыздан үткән техникалар барысы да шунда матур итеп төзелеп, сезне көтеп торачаклар. Рәхим итегез, истәлек фотосына төшергә барыгызны дагын дәшеп калабыз. Жиңү алып килгән яз айларын, һәрбер буын көтә üzülеп, аны каршылаучы ветераннар әйтерсеңлә кала сизелеп, бүреләрен ачкан үмитләре һаман нидер көтә сизенеп. Яу аланы бары хәтерләтә күпме калган гомер üzülеп, салмак кына атлый ветераннар, җиңү хисен тутып кулында, утлы еллар һаман кисәтәләр, киртә булып алар юлында. Түшләрендә орден медальләре, шыңлап җыр сузалар узара, шау тарихка кергән батырларның гомерләрен ничек сузарга. Яшь каеннар яфрак ярган чакта, яшь каендай зифа егетләр. Ил бурычын иңнәренә салып, утка дүренеп яуга керделәр. Җиңү көне җиңел бирелмәде. Җыр җырланмый шөһрәт дан өчен. Йөрәк ялый Муса Алиш өчен, 20 миллион жан өчен. Тарих шаһид үлмәс Карбышевлар, әүрелә бызга ил сатмый. Татар улы Батыр Газинурлар күкрәкләре белән ут каплый. Яңгыра җыр газиз илем өчен, рәхмәт ватан, җиңдең, талпындың. Яңгыра җыр горурлыгы булып, батырлыгы булып халкымның. Тагын бер кат райондашларыбызны, күрше райондашларыбызны, җитәкчеләребезне, кайткан кунакларыбызны әлеге матур бөек җиңү көне белән янәдән бер котлыйбыз. Ура! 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 Бәйрәм белән! Бу мәңгелек сызлау һәм әрнү. Вакыт бу газаплар алдында көчсез. Хәтер. Иксез шиксез ил һәм халык хәтере. Ул еллар ясаган яра һәм җәрәхәт кайнар кан булып һаман саркый. Тоташ әрнү аша буыннан буынга күчеп, халык хәтеренә әверелә бара. Хәтер мәйданнарда мәңгелек ут булып яна. Эшпешмаклы хатлар, кара пишәтле, шомлы хәбәр булып, музейларда, сандык төпләрендә саклана килә. Юк, биек җиңү безгә җиңел генә бирелмәде. Әлеге көн өчен без зур сынаулар, авыр юллар, мегәрләгән ятим балалар, тол хатыннар, ачы язмышлар, шиксез югалтулар, мәдди үлчәве булмаган, әйтеп бетергесез югары бәһа белән түләдек. Хәтернең картаерга хакы юк. Батырлар даны мәңгелек. Я знаю о войне лишь понаслышке, но вновь и вновь в мои приходят сны. Безусый паренек, совсем мальчишка, который не вернулся с той войны. Сожмется боль на сердце
от печали, хоть с той поры прошло полсотни лет. Но снится мне тревожными ночами мой молодой, мой вечно юный дед. Над миром вновь ликует светлый май, который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Я знаю о войне лишь понаслышке, но матерям сегодня не до сна. Ведь подрастают юные мальчишки, а где-то до сих пор идет война. И сколько их еще, наверное, будет солдат, не возвратившихся с войны. Пою для вас, к вам обращаюсь, люди. Мы научиться мир беречь должны. Над миром вновь ликует светлый май, который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Ты помни, никогда не забывай. Бүген туган илебез азатлыгы өчен башларын салган миллионлаган батыр совет солдатлары алдында баш иябез. Бүгенге көнебез өчен без аларга рәхмәтле. Илебезнең курку белмәс данлыклы, җиңелмәс батыр уллары һәм кызлары, батыр йөрәкле балалар үстергән биек аналары бар. Батырлар даны мәңгелек. Алар безгә биек җиңү алып килде. Илебез инде 79 ел биек җиңү таңын каршылый. Батырларның күкрәгендә орден медальләр ялтырый. Фронтка безнең районнан 8427 кеше киткән. Шуларның 4989-ы яу кырында ятып калган, хәбәрсез югалган. 4 якташыбыз Советлар Союзы герое, 2 якташыбыз дан орденнарының тулы кавалеры. 3767 райондашыбыз сугышта күрсәткән батырлыклары өчен орден медальләре алган. 5109 райондашыбыз Бөек Ватан сугышы елларында фидакар хезмәте өчен медаль иясе. Бүген районыбызда 115 тыл ветераны, ирләре сугышта үлеп калган 6 тыл хатын, бер юлы тыл хатын һәм тыл ветераны категориясенә ия булган 18 ветеран яши. Тыныч төннәребез, аяз көннәребез. Кояшлы май, нурлы җәй. Шәшәк атучы илебез өчен Сезнең алда баш иябез. Бөек җиңү килде. Бөек җиңү. Нинди гүзәл аның ахаңы. Дөньяга ям, яшәүгә дәрт өстәп зәңгәр күктә кояш нурлары. Бөек җиңү килде. Бөек җиңү. Бөек җиңү таңын җыр тудырды. Һич тә төшми солдат телләреннән, рухландырып алга атлады. җырларым сез шытып йөрәгемә яу кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Җыр китерде безгә бөек җиңү.
жырлыйк әле. Бийик бүген жиңүү вальсын. Весна 45-го года, как ждал тебя синий Дунай. Народом Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад. На старой израненной битвах гармонии вальс русский играл наш солдат. Помнят Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. Вихрь венцев в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Помнит Вена, помнит Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. Вихрь венцев в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, праздник нового сизого орла. Про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось ей сказать: встанем над рекою, зорьки летние встречать. Раз кудрявый клен, зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Раз кудрявый клен, зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Мы войны с рождения не знали, она для нас лишь в книгах и кино. Но в майский праздник радостной печали вновь оживет, что было так давно. Ветераны, прадеды и деды, свидетели тех грозных страшных лет. Мы дали миру праздник, День Победы, которому цены на свете нет, которому цены на свете нет. Годы пролетают словно птицы, и прошлое вернуть нам не дано. Но помнить имена, родные лица, живущим в долгом счастье суждено. Ветераны, прадеды и деды, свидетели тех грозных страшных лет. Вы дали миру праздник, День Победы, которому цены на свете нет,
которому цены на свете нет. Yaraydı o gün uzak gitti, bir kaygıda uğrap uzmadı. Mini yarım gün boyu güreş vardı, mini yarım gün gitti gibi zaman. Mini yarım gün boyu güreş vardı, mini yarım gün gitti gibi zaman. Yine güldü zilli nur akımet, şatlık bilen kuzne şırlatıp, bir ulgun horur bu gereklerde. Ordin midellerini şırlatıp, bir ulgun horur bu gereklerde. Ordin midellerini şırlatıp. Hürmetli tıl veteranları, rayondaşlar, qonaqlar, sizni chin ko'ngildan tabriklayman Jingu kuni bilan. Dürüst 79 yıl uzib da ketdi. Ham endi shul shirda, tilda xizmat etuvchilarni birsini de unutmaymiz. Biz hozir bugungi kunda o'zimiz, o'z burishimiz, alar oldida burishimiz, zo'r xizmatimiz bilan qo'ydag'ina ishlasak da, qo'ydag'ina bo'lsak da, biz har vaqt nalarni esga tushirib, har vaqtni o'zimizning burishimizni o'targa tegish. Ham endi kelajak bugun bolalarimiz da alarni tarbiyalab, shunday tirish kishi bildirib, qo'ydag'ina bo'lsalar da, alar o'z vazifalarini o'taytirgan etarga. Ham endi bizning rayonimizdagi bütün o'sishimiz ol birdamlik orqasida, birimizni birimiz hurmatlab, o'z o'rnimizda ishlagan orqasida ol тоже zo'r jingu, kundalik jingu. Bizning burish darsdan da mana zo'r xizmatlarini qo'ygan xalqimizning bugungi kundagi turmushimizda biz o'zimizning ishimiz bilan oqlarga tegish. Hurmatli savollar, sizni chin ko'ngildan tabriklayman bu zo'r bayram bilan. Butuningizga qurishday salomatlik, o'ngishlar, dunyo tinchligi, ham endi har vaqtni nindigina ish ishlasak da, bilim olsak da, biz har vaqtni jingib yasharga tegish. Birdan biliq bayram bilan butuningizni da. Уважаемые сабинцы и гости Сабинского района, поздравления Раиса Республики Татарстан Рустама Нургалевича Миниханова. Уважаемые татарстанцы, дорогие фронтовики и труженики тыла, от всей души поздравляю вас с общенародным праздником Днем Победы в Великой Отечественной войне. 79 лет отделяют нас от исторической даты 9 мая 1945 года, когда спустя 1418 дней неимоверных испытаний, беспримерного подвига нашего народа был дан салют в знаменовании победы над фашистской Германией. Хотя за это время уже выросло не одно поколение, с каждым годом День Победы отзывается в наших сердцах с не меньшей силой. Победа была завоевана дорогой ценой. Нет семьи, которую бы не затронула Великая Отечественная война. Память о ней дорога каждому из нас. Только из Татарстана на фронт ушли 700 тысяч человек, более половины из которых не вернулись домой. Благодаря несгибаемой воле, сплоченности всего народа, стойкости фронтовиков и тружеников тыла, их самоотвержению удалось отстоять свободу и независимость нашего Отечества, освободить от фашистского гнета все человечество. Наши ветераны стали для нас олицетворением таких неприходящих ценностей, как любовь к родине, патриотизм, понятие чести и долга. И сегодня татарстанцы в ходе специальной военной операции бок о бок со всем многонациональным народом Российской Федерации отстаивают интересы нашего государства, его безопасность и суверенитет, проявляют мужество и отвагу
на полях сражения, честно выполняя свой воинский долг, порой ценой собственной жизни. В самые трудные минуты неисчерпаемым источником силы духа для российских воинов служит великое наследие бойцов Красной Армии. Мы видим, что современная молодежь, внуки и правнуки ветеранов Великой Отечественной, преисполнена чувством благодарности к ветеранам за их беззаветную преданность родной земле, решимость и самоотверженность, непоколебимость в моменты тяжелейших испытаний. Важно и впредь, из поколения в поколение передавать память о героизме наших предков, о ратных подвигах советских солдат и об усердной работе за победу тружеников в тылу. В этот праздник мы низко склоняем головы перед светлой памятью павших в боях, умерших от голода и лишений, истязаний в концлагерях и отдаем дань уважения ныне здравствующим участникам и свидетелям той ужасной войны. Искренние слова благодарности вам, дорогие ветераны. Мы гордимся и восхищаемся вами. Пусть каждый день будет наполнен вниманием и заботой, любовью ваших родных и близких, бодрости духа вам и долголетия. Желаю всем вам, дорогие татарстанцы, мира, счастья, здоровья и благополучия. С праздником! С Днем Великой Победы! Уважаемые ветераны и труженики тыла, товарищи офицеры, солдаты, матросы, сержанты и старшины, мичманы и прапорщики, дорогие гости. От имени военного комиссариата Татарстан я от себя лично поздравляю вас с 79-й годовщиной Победы в Великой Отечественной войне. Сегодня, отмечая эту священную дату, мы вновь осознаем всю грандиозность победы над нацизмом. Гордимся, что именно наши деды смогли одолеть, сокрушить и уничтожить эту темную силу. Дорогие ветераны и труженики тыла, вы – главные герои Великого Дня Победы. Ваш подвиг преодолел мирную и достойную жизнь для многих поколений, дал им возможность созидать и смело идти вперед. Сегодня по пути своих героических подвигов дедов и прадедов более 200 человек из Сабинского муниципального района выполняют сложную задачу государственной возможностей в зоне специальной военной операции. Они борются с преступностью нацистского режима. Они делают все возможное, чтобы отстоять великие ценности нашей страны. Это наш родной язык, традиции и свободу. В этот день мы склоняем головы перед светлой памятью бойцов, участников специальной военной операции, отдавших свои жизни ради будущего своей страны. И сегодня в нашем строю также присутствуют те ребята, которые находятся в отпуске. Давайте поприветствуем их аплодисментами. Они вот стоят сзади вас, общаются между собой. Пусть в этот светлый майский праздник чувство гордости за нашу Родину и наш народ наполняет сердце каждого жителя. От всей души желаю всем крепкого здоровья, светлых, долгих и спокойных дней жизни, душевного тепла, внимания и заботы близких, счастья, благополучия и мирного неба над головой. С Днем Победы, с праздником! Ну и чтя память всех наших воинов, которые погибли в годы Великой Отечественной войны, которые на сегодняшний день сложили в своей голой зоне специальной военной операции, в период проведения боевых действий объявляется минута молчания. Низамиев Инсаф Радикула. Султанов Руслан Ирегула. Степанов Денис Вадимович. Шерефиев Наиль Айдарула. Шакиров Ринат Алмазула. Рахимуллин Инсаф Рамилюла. Агиенко Тимур Константинович. Ахатов Идель Каримович. Галимзянов Нурсиль Ильнарула.
Бариев Нафис Флоридович. Шамсудинов Ильсаф Ильсур ула. Салихов Айрат Маратович. Шейхиев Ильмир Расим ула. Тухватуллин Инсаф Васильевич. Тюшин Никита Дмитриевич. Шафиков Рузали Рекович. Иванов Эдуард Валерьевич. İstelek votusunu açarız.